Я поздравляю вас с заслуженной премией, которую вы получили от правительства Российской Федерации. Спасибо большое. Birinchilerden bulup, hizmetdaşın Abrulu Bulak bilen Sangat Kollejı жетекчиси кытылады. Римма Якупова бүгін Оренбургта ең ұста шәл бәйләүчеләрнең берсе. Россия рәссамнары берлеге әгъзасы. Шәһәрнең Sangat колледжында кызларга шәл бәйләү серләрен өйрәтә. Рәссам тумышы белән төбәкнең Сарыкташ районы Жолты авылыннан, Россиядә шәл бәйләү белән танылган Шафиковлар династиясеннән. Күргәзмәләрдә әнием кебек катнаштым. Шунда беренче урыннар алып килдем. Шуның белән 12нче елда лауреат булдым Чебоксарда, 2009 елны үзебезнең ТНК-БПның лауреаты булган кеше бит әнә дөресен әйткәндә беренче урыннар күп алып килдем. Үзебезнең генә шәһәрдә түгел, чит илнең шәһәрләрендә дә. Әлеге саллы премия Россиядә 12 ел элек игълан ителсә дә, Оренбурглардан беренче булып, аңа Римма Рауль кызы ия булды. Римма Якуповага 100 меңлек милли премия белән халык иҗатын үстерүдә керткән өлеше өчен бүләкләнде. Ул халык остазы номинациясында иң яхшысы дип табылды. Бу премия Мәскәүнең Чайковский исемендәге концерт залында 15 лауреатка тапшырылды. Она замечательный педагог. Билимен уста итеп студентларга бирүче талантлы педагог. Аның укучылары да, укытучылары кебек, Россиядә үткән күргәзмәләрдән тыш, чит ил бәйгеләрендә дә призлы урыннар яулый. Мондай шәл бәйләү кәсебенә өйрәтүче бүлек Россиядә бердән-бер. Студентларның диплом эшләре арасында шелтәр шәлләрдән тыш костюмнар булса да, өстенлек классикага бирелә. Бу нәселдән нәселгә бирелгән сәләт. Димәк, югары үрләр яуларга теләк тә зур, үрнәкләр дә күп. Аларның гаиләләрендә әниләре хатын-кызлар гына бәйләми, хәтта бабайлары оста бәйләүче булган, бабайлары өйрәткән әниләрен, аннан соң инде менә шушы сәнгать күчкән кызларына да, аныкларына да барсы да алар бик оста бәйләүче. Яңа елда шәл бәйләү кәсебен танытучы Римма Якупованы Россия һәм чит ил күргәзмәләре көтә. Оренбургтан Фируза Абсалямова, Ильяс Хаялин, Яңа гасыр каналы.